әйткән бар. Күтәреп, бәяне күтәреп куя. Әйттем бит әле. Биш мәртәбә күтәреп куйганнар. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хөрмәтле милләттәшләр, Корбан бәйрәмнәрен Аллаһ Тәгалә мөбарәк кылса иде. Сезне шушы бөек бәйрәм белән тәбрик итәм. Чалган корбаннарыгызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен, кылган изге эшләрегезне Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Инде кылган шушы изге эшләр сәбәпле Аллаһ Тәгалә күңелегезгә тынычлык, илебезгә тынычлык, иминлек бирсә иде. Сезне шәһәребезнең үзәк Мәрҗани мәчетенең шушы корбан чалу урынында сәламлибез. Сарыкларыбыз килде, үзебезнең подсобный хозяйствобыз, үзебезнең инде сарыклар үрчетү җиребез бар. Шәһәребездән ерак түгел Питрәч районында. Ушбу сарыкларыннан да үстереп, сезгә корбанлыкка алып килдек. Монда хәзрәтләр укып, дога кылып, чалып, эшкәртеп бирү, биреп, инде өегезгә китереп бирү дә каралган. Килегез, рәхим итегез. Сарыкларыбыз сау-сәламәт, үзебезнең Баулы районыннан килгән сарыклар. Һәм инде шушы Мәрҗани мәчетендә һәр елны меңгә якын сарыкны чалабыз, халык бик разый. Инде чабып та бирәбез, менә алдан язылган вакытта бөтенләй чират та булмый. Шушы мәчетебезгә рәхим итегез, Корбан бәйрәмнәрен тагын бер тапкыр тәбриклим барыгызны да, инде үзем исемемнән, Казаныбызның мәчетләре исеменнән сезне тәбриклисем килә, имамнары исеменнән. Аллаһ Тәгалә алдагы гаетләрне дә тынычлык белән, иминлек белән күрергә насыйп итсә иде. Әмин.